Hayırlı saatte hürmetli tыңлаучыларыбыз. Башкортса дөрес сөйләшергә бергәләп өйрәнәйек. К үненең дөрес әйтелешен карайбыз. Хуйдадагында к өндәренең дөрес әйтелеше. Билдәле булуынса, к өндәренә беткән һүзләргә һузынкы өн менән башланган иялек ялгаулары кушылһа, хаңгырау к өндәре, яңгыраулы г өндәренә үзгәрә. Мәсәлән, калак, калагым, калагың, калагыбыз. Дөрес язылышы, уны һәр кем белә. Дөрес әйтелеше, уны һәр кем белә. Бер кабымда ашаманы, бер кабымда ашаманы. Кыр казлары уса, кыр казлары уса. Ял көнейне, ял көнейне. К, г, г өндәренең бер интонация белән әйтелешенә мисалдар карайык. Языла, ул иртә китте. Дөрес әйтелеше, ул иртә китте. Biz baya килдек дип язабыз, biz baya килдек дөрес әйтелеше. Biz урманда бүре күрдек дип язабыз, biz урманда бүре күрдек дип әйтәбез. Кадерле дуслар, сезгә уңышлы көн теләп, Ленария Ямалетдинова хушлашам.